Это кабинет приема температурящих пациентов. Күйік ауылында ашылған яңа амбулатория хәзер шәһәр сырхауханәләреннән бер нәрсә белән дә аерылмый. Кайчандыр 800 кеше яшәгән авылда 40 меңнән артык халык көн күрә. Моңарчы аларга кечкенә генә ФАПта 5 табиб хезмәт күрсәткән. Күпләргә сәгатьләр буе бөкедә утырып, Казан сырхауханәләренә йөрергә туры килә. Бик көтелгән объект, чөнки моңа кадәр без кечкенә ФАП белән генә кешеләрне тәэмин итә идек. Бүген көндә инде аерым олар өчен, аерым балалар өчен отделениелар белән 100 посещение дип әйтик инде шундый объектны тапшырырга планлаштырабыз. Яңа амбулаторияны сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча 9 ай эчендә төзиләр. 3 катлы бинада көненә 100 кешене кабул итә алачаклар. Хәзер күйек халкына 20 белгеч хезмәт күрсәтә. Кешеләргә әйбәтрәк инде. Якын, кайберләр машиналары юк, барырга, элек Питрәшкә, но күбесе Питрәшкә йөри алмыйча Казанга килеп баралар платно. Гыйнвардан амбулаториядә халык медицина тикшерүе, УЗИ, рентген уза алачак. Стоматолог, терапевт, уролог, хирург, акушер-гинеколог табибларда. Сәламәтлек саклау министры Марат Садыков сүзләренчә район авылларда яңа объект ачылганчы ук кадрлар кытлыгы мәсьәләсе килеп баса, ләкин әлеге амбулаториядә мондый проблема булмаска тиеш. Здесь есть преимущество. Күйек авылында хәзер бик күп медицина хезмәткәрләре яши, шуңа күрә кадрлар кытлыгы булмады. Яңа белгечләр дә таптык, һәм әлеге амбулатория тулы кешенә эшләр дип ышанабыз. Еще увеличили штатное расписание. Министр сүзләренчә быел сырхауханәләр, ФАПлар һәм амбулаторияләр төзүгә зур игътибар бирелгән. Әле яңа 34 объект төзелә. Киләсе елга Осинова һәм Дәрбишләр бистәләрендә дә яңа сырхауханәләр торгызылачак. Моннан кала 14 сырхауханә капиталь төзекләндерелә. Салават күперендә яңа учреждение төзергә ниятлиләр. Индилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.